Мари Эл Республикасы буенча сәяхәтебез дәвам итте. Мари Торецкий районы Малый Ныслы авылыннан чыкканда юл буенда яшьләрне күреп сорашу уздырырга булдык. Мари Эл татарларымыз. Мари татарлары. Биш авылдың Мари татары. Бездә 5 авыл бар монда. Татар авыллары. Күнтәр, Шулук, Нидәдә Татарстанда да бар ул. Шишеләр бар бездә менә. Монда Дружина авылы, Иступкин дигән авыл бар инде. Сезнең авылларда мәчетләр дә бар, иске авыллар. 20 еллык бер сыйныфта укыдыгыз, шулаймы? 16 кеше идек. Монда 4 кеше югары, 5 кеше югары монда. 5 кеше югары. Мәктәптә булдыгызмы? Барабыз укытучыларны кылып бетергән. Әле бәйрәм башланады. Башлаган әле без укытучыларны кылып. Алайса менә безнең каналдан файдаланып, сез үзегезнең теләкләрегезне әйтә аласыз. Безне укыткан укытучыларга бөтенесенә дә бик зур рәхмәт белдерәбез безне үстергән өчен. Андары әти-әниләргә бөтенесенә бик зур рәхмәт әйтәсе килә инде. Безне воспитать иткән өчен ара-тирә ушта яшәрбез икән. Татарстанда булганыз бармы? Гомер буе Татарстанда торабыз. Татарстанда. Йортыбыз 70% Казанда торабыз. Авылда калучылар бармы арабызда? Бар. Кемнәр авылда калды? Без калдык. Ифат дигән малай бар, Фанис дигән малай бар менә тагын. Мари Эл татарларынан Казан татарларына сәлам. Мари Эл Республикасы буенча сәяхәтебез дәвам итә. Юллар начар һәм интернет тотмый. Ә инде тирә-якта Мари урманнары. Бер дә шатландырыр түгел юллары. Татар авылы бу. Безнең Мари Эл Республикасы буенча сәяхәтебез дәвам итә. Менә Пыжмара Пучинкәсе дигән татар авылына килеп җиттек. Урман уртасында авыл. Ә монда ничә йорт? Сезнең авылда ничә йорт? Ой, ничә икән, бу шитма бик күп инде монда. Шушы авылда тудым, шушы авылда үстем. Иптәшем бакчалакы, Баташ районы. Алар күчеп Фәләли дигән авылга килделәр. Мин Фәләлигә кияүгә чыктым. Фәләлигә кияүгә чыгабында 12 ел тордым да, аннан күчеп менә монда Пыжмарага мендек. Зиләпә, сезнең ирегезнең исеме ничек? Мәгъфур. Мәгъфур абый. Ие. Юлларыгыз бик начар Начар күрә. бу, тамаша юл начар. Клуб юктыр инде. Клуб юк. Ә менә авырып китсәләр, Авырып аптекалар. китсәләр, скорый помощь чакыртабыз инде. Ә кайдан килә? Ашыгыч ярдәм. Мари Торецкийдан килә. Ә болай яшиләрме соң? Яшьләр каламы, әллә картлар гына малда? Яшьләр картларга обычный пенсионерлар инде күп. Пенсионерлар. Ә болай аралашасызмы соң бер-берегез белән? Аралашабыз. Менә күршедә кемнәр яши сезнең? Күршедә менә монда безнең апа яшәй инде бу йортта. Минем үземнән 2 кыз, бер малай инде менә. Кызның берсе Балташ районында Сада авылында, берсе Мәскәүдә кияүдә. Ә бу кем килә? Бу минем малай бу. Исеме ничек? Марсель. Аның кызы кияүдә инде. Минем кыз кияүдә Сепиатралар. Инде бу кеше бар инде. Мари Элдә яшәүче милләттәшләребез татарларның нинди проблемалары бар? Сезне нәрсә борчый? Менә юл. Пыжмара Пучинкәсендә менә шушындый йортлар, бу йорт ташландык бугай, Зиләпә. Мен ничә елдан нидән ишалалар инде кайталар читтән. Бу йортның тарихы бармы? Кемнәр яшиләр иде монда? Монда ниләр яшидер ие. Шушы Пыжмарада туган кешеләр Хәбиров байларның өендә бу. Моның бу өйнең кызы теге башта, шушы якта ук, теге башта ин беренче өйдә тора. Шунда кияүгә чыкты инде. Минем кызымның малае сатып алды бу йортны. Алар үзләре Мәскәүдә. Әле яшәргә кайтмадылармы? Яшәргә кайтмадылар. Ә без кемнәргә хәзер керәбез? Хәзер менә 5 балалы миһер керәбез иде. Мари Элдә яшәүче милләттәшләребезнең көнкүрешен күрәсез, дуслар. Менә шушындый матур йорт, кирпечтән. Гөлнур апа, сезнең 5 бала диделәр. 5 бала. Ә сезнең янда ничәнче бала? Бу аныгым. Аныгыз, исемегез ничек? Лилия. Лилия, син үзең авылда калдыңмы әллә? Юк. Казанда эшлим. Сез Казанда кем булып эшлисез? Воспитатель.
Бик әйбәт. Ничек Казаннан хәтле монда кайтып йөрүләре авыр түгелме соң? Юлларыгыз бигрәк бит начар. Попутка, акча төләп йөриләр. Ничә сум Казаннан монда попуткалы? 300. Автобус юк. Бар я. Авылыгыз турында сөйләгез әле. Ne avlumda kadar elinde çekeceksin yediğinde Yeni komisince pensiyonerler indi yaşlar yok diye bitirilgende 90 yaşlık işbabay var indi. iyi Мәчетегездә эшләп килә күрәм. meşitte kişi yürümeyin. Hazır meşet var ya meşet işlemi kişi yok, iratlar yok. Азан әйтергә дә кеше юкмы? Yok. Allah tekrar kişi yok. Ә булай җәй көне кешеләр кайтмыймы соң? Ник bağlar kaytıp gidip yürüyorlar? Öteler yok. Ә менә күбрәк сездән яшьләр кая китте, кайсы шәһәргә? Яшкаралагамы, Казангамы? Yaşkarlığa gittiler kübrak. Kozanda gene şimdi. İyi kazandı kutu. Kozanda da var niye? Yaşkarlığa mı da yaşlı? Okusularımız da bir şöyle hemen. Başka klaslar da okuytargan. Bir gene tugul musun? Сезнең барлык авыллар да урман уртасында урнашкан ахыры. Eye? Урманга еш йөрисезме? Ormana geçiyorduk. Ormanda pişenler yaptık. Yiyecekler yatırgan. Kadir ormana kırıp olmayın. Ormana kırıp olmayın kadir. Нишләп? Niye de kadir Tepi bir yapılmış. yürüp olmuş. Toyakla yürüyoruz. Tepi ve yürüp olmayın. Onda kadir yiyecekler de yok şimdi. Yiyip olmayın da. Авылның гирләп торган вакытлары бар иде. Var. Kulubu da var ya, neyi de var ya, garmışlarımız da var ya, konsertler de koyadır ya. Mene 65. 70. yıllarda firmadaşlarda değil mi? İyi, o vakitte. O vakitlarda gırlap da yaş bağlar da var. Kar de bişer balayı bizim. Korlan kaçıp gittiler ittirelim. O kırga. Kar iden bişer bala. Biz arasıyı soğuk konsertler koyup zaten korlaganda. Ә сез хәзер пенсия белән генә яшисезме? Nesiye de iyi, nesiye bile. Ә булай авылда тизик тормышлар алып баручы кешеләр юкмы? Фермерлар. Firmalar mında bizim tiga oğul başında bir var işte. Bütün yok indi. Şilan mı ya? Elbette yolları var. Firmamız var ya. Siyir firması var ya. Buzal firması var ya. Atlar var ya. Nindi gırlap duradı ya. Kılıp kabar yangayılda. Unitirganı Tatarya'dan kileleri. Arburyaklarından korarga yangayıldan yolkada. Yoka kile tırganları. Bitti hazır. Мариэлда яшәүче татарларның капкалары менә шушындай матур бизәкләр белән бизәлгән. Кызганыч, бу авылда торучы халык безне күрүгә өйләренә кирип качты. Üstün başın aşağı bey. Meyde kiyim çıktı yani. Çıkmayayım diye. Avul motorda yukarı gidiyor. Әйтегез әле, нигә мәчетегезне ташладыгыз? Нигә мәчетегез эшләми? Molla yok. Менә сез мулла була аласыз, теләсәгез. Азан әйтә аласыз. Әйтәләр, иратлар юк дип. Менә бит, менә дигән ике ират басып тора каршымда. Manda iki gana irat tuğlar, manda iratlar köp. Birisi malay, birisi babay. Ләкин мәчеткә керергә, йөрергә теләүчеләр генә юк, шулаймы? İş yok. Менә бу авылда тагын бер матур татар апасын очраттым. Апа, исемегез ничек? Niye feni yapmayın? Фәни апа, сез мәчет янында торасыз икән. Мәчетегез борынгы ахыры. Meşit o elektrikli kolhoz idaresi. Kreş kolhozunun idaresi o. Andara o bitkeşinen onda начальная школа bulup durdu. Andara medpunkt bulup durdu. Әйдәгез, карыйк әле мәчетегезне. Тоқтаның әшкіші менде алып шайна. Ә сез апа, үзегез ничә кеше торасы иде? Bir özüm turan balam. Шулаймыни, бер ялгыз яшисезмени? Һәрбер йорт сайын ялгыз кешеләр. İrim ulgandan birlemler diş yol bir özüm turan. Ә балаларыгыз бармы соң? Бар iki kızım var. Алар кайда? Onun birisi yaşkarlada. Yuğarı bilirli. Allah'a şükür. Кунакка кайтып йөриләрме соң? Koytalar, oyuna bir koytup giteler. Onun kızı üstü bir gitti. Moskva'dan vraç bulup işli. Allah'a şükür indi. Ә сез гомер буе монда яшәдегезме? Мен мында 56 yıl turam. Özüm bundan yirak түгел bir şakırım. Şişinger degen püşünteni kimin. Ә чәчәкләрне үзегез үстерәсезме? Мен бик яратам чәчәк. Менә чәчәкләр яратучы апа. Менә 10 ел буш торучы мәчетне күрәсез. Ә соңгы тапкыр бу мәчетне кайчан ачтыгыз? Соңгы тапкыр
Mında bizim meyit kumattırgan әйберләр тора şu мәчеттә. Менә мeyit, соңгы мeyit бу кыш көне булды инде, апрель ayында. Казаннан алып кайтып бер баланы күмделәр, шул вакытта эчкән, шуннан соң эчелгәне юк. Җыелмыйлар ич. İratlar юк диләр, анда бер-ике абыйны күрдем. İratlар нишәп булмасын, иратсыз авыл буламыни? Бармында йөрерлек кешеләр, әбиләр дә күп, менә йөрмиләр, нишәтәсен инде. İratlar әйтте, мулла юк, азан әйтүче юк, шуңа мәчеткә кермибез диләр. Мулла булганда да килмәде ул, мәгъфүр иткән инде бу сүзне беләм мин аны. 10 ел буш торган мәчетнең йозагында ачып булмый тиз генә. Күгәреп беткән. Бик шитен инде менә быел бер изге кеше нәгәрнекә диде, кирәк намаз укып китте. Ураза бәйрәмендә. Может, вы сможете, я не могу. Татармы син? Бу минем белән килгән журналист. Ә менә бу егет кем? Исәнмесез? Бу газин формалай. Исемегез ничек? Ә сез нигә мәчеткә йөрмисез? Менә иш, авылда егетләр бар, яшьләр дә бар. Өйләнмәгән егетләр бик күп монда. Орыслан шикелле егетләр. Эш булмаган җитәрәм булып торалар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әйттем менә Корбанга итенә җыелышып, юыгыз дип яшьләргә әйтеп карадым, идәнне юыгыз дип. Килүче булмады, юучы булмады. Кирегез әйдә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бәлки дингә карата мөнәсәбәт шундый булганга авыл Монда беткәндер. элеклектәннән халык дине булмаган. Бөтен нәрсәсен булдырдык. Ут бармы? Юк, эзләр инде утны. Ни газны да пока временно яптырдым мин, кем түли акчасын түләргә кирәк. Менә шушында авылга җыелып намаз укырлык бөтен условия бар. Громкоговоритель дә бар, бөтен нәрсә бар. Әле картлар көнендә элек шушында җыелалар. Сибсовет организовать итәләр, ризык пешереп кертәләр, өстәләр әзерләп шунда биләрдә чәй эчәләр. Хәзер ул да бетте, ул хәл дә бетте. Вообще бетте инде. Җыштырырга кирәк менә. Ә бу мәчетнең шаулап кирләп торган чаклары бар име? Юк, шуның хәтле алай булмады. Ничә ел бу мәчеткә? Хаяным минем пенсиягә чыкканыма 20 ел була. Менә 20 ел буның эшләгәненә инде. Ә кемнәр хисабына кем ачты бу мәчетне? Совхоз директоры бар иде безнең, бик әйбәт Сабиров Рафаил Габдрахимович, Шушма башы дигән авылда. Әнә шуның ярдәме белән манара күтәрелде. Андары халыктан акча җыйдык инде, кирәк сайын эшләгән кешеләргә ниләргә. Һаман халыктан акча җыйдык. Авылның киләчәге барды белесезме? Юк, перспектива юк. Бу гөрләп торган авыл мин килгәндә. Мин үзем дөрес бу авылда эшләмәдем. Карлыганда мәктәптә 38 ел эшләдем мин. Шунда йөреп, менә монда басуда гына Эшәдегез? Мин татар теле укыттым балам. Шулаймы? Татар теле бардым, андары библиотекада эшләдем, шунда бер совместительство. Ә менә күрше авылда мәчетләр бармы? Күрше авыллар. Бар, менә минем туган авылымда гөрләп торган мәчет бар, действующий. Ә бәлки сез алардан ярдәм сорарга кирәктер, анда Сорадык, муллаларны алып килеп карадык бер гаеткә. Муллаларны алып кайтырга директор машина бирде. Рәхмәт яусын, җаннары җәннәттә булсын Рафаилның. Муллаларны алып кайттык, мин чәйләр эчерттем, ниттем, 2 мулла килделәр. Азан әйтергә планнар кордылар, ниттеләр. Иртә белән муллалар әзерләнеп чыктылар, полный тәһарәтләр алып нитеп, халык җыелмады. Бу качан булды инде? Моңа булганга да инде 10 елдан артык. Мин бу авыл турында элек бик поэтический кеше инде шигырьләрдә язган идем. Матур асфальт юл өстендә бер бай авыл бар диләр. Исемен яңлатадыр, аны Пыжмара диләр. Ике якта яшел урман, урамы яшел аның. Таза-таза таш, йорт сала хәзер хәле хавыгы аның дип бик күп язган идем. Гафу үтенергә мин генә гаепле түгел инде бу эшкә. Сездән шушындый шакшы. Ой, прямо неприятно. Әйдә, килегез әле. ташланган мәчет. Бикләп булдымы, Рифат?
Bismillahirrahmanirrahim. Siz küptenden bir yalgızınız kaldınız mı? 5 yıl. 5 2 güne oldu da gitti. Kim bulup işleydir ye? Elektrik bulup işleydir. Şunday motor yegiz. Bik köp kırtlar tutadır yok. Hazır kırtlarınızını. Kırtlarını satıp bitirdim bir bizim karıya almayayım içinde. Ben şeyde koyup gidelim. Bir boy avul var diler, ismini anlatadır, onu Pıjmara diler. Avulu zor olmasa da, tarihi baytavanın, onun batır kişileri, giroyları var onun. Birinci hizmet giroyu Pıjmara'da yaşadı, soğuş invalidiydi, 90'a hatta yaşadı. Firması zor tuğul idi, onası da adamlıklı. 3.000 kişiler, 4.000 kişiler, barda Pıjmara'nın. 2 hafta yeşil orman, oramı yeşil onun. Toza taş yurt sala, hadir halığı onun. Avula kibet yok. Benim balalar produktuna kaytıp durur, Allah'a şükür. 2 atnağa tröptevisi kaytıp gite. Oyunam yaşkarladağısı bir tapkır kaytıp giteler. Bana size var Allah'a. İpini avul halkın işi gala. Demiş, odnasına 3 gün getirip satalar deyip. Kırklarına o geçinen de 1-2 yıl tutup mataşkanıyım. Ucumdan ne bulmayı. O gölgende 60 baş 49 var ya. 60 baş, oy. Anın işi satayız mı balan? Bolunu satadır yok. 30'ar flaga mine balka şey gitedir. Kozanlarga, ziloni dolarga part satadır yok. Emine balalarınız arasında bu tip yurtqa qaytırga tilek bildirişler yok mu? Bütün onlar ikisi de nesiyat bekleyin şunda. Şehir kişiler. Avulda turgan kişiler toplanlar. Onun orasının tröpte özü bir yaxşı bir sağlıp turganda o. Turayında o. Meni şunda koşurganda planlar olarım. Benim ketesim kim yurtunu taşlap. Onun indi kızı Kozanda kvartira alıp nitip urnaştı. Saat 3'te uyanam indi men. Süt anlatamab yatam saat 6'da süt yağlar benim kapka tibinde. Süt maşinası tuda süda ötedi andarıp turam indi turup giyinem de tavuklarım yanına çıkıp kirem. Onlarga oşarga verip nitip kirem de indi biraz da yürüp suunu indi andargasın turup şey işem indi. Şey işem de biraz yatıp turam andarı gitem tegeviye koraga maksim akbayga. Ondan koytup biraz daha sirkinen de şu alında ya bakşada neyde şüpler de bulay işini ne utat nitip krem de gitem gülsimege. Neçençi yıllarda tatar tilini okuttular mekteplerde? 80'inci yıllarda, 90'ınci yıllarda. Tilek bildirişler var mı sen tatar tilini öğrenirge? Bir grupa usmurtta varım tatarca. Hazır indi bitti tatar tilin. Benim oldu bilesin mi? Bir nindi programma yok okutatırgan. Metodический rukovodство yok. Azat Hatun jurnalı var, benim Kozanutları jurnalı var. Ana şular bilen заниматься ettim. Şundan nerse tabam, şunun bilen. Berengegine oturtasın mı bakşaga? Onda benim tüteller, onda jizim indi, onda şügündür, kişir var. Onda kavaşki, onda ana tıkırık. Dinlerin korkmuysuz mu yıklarga, artta orman, kürşüde əbiylərginə? Yok. Şunda kızık sıra verdim hələ sizge. Baka korkmayayım, ana zirat tıgında. Müzik şunda yata indi. Mine bu avulda ettiler indi. Barlığı neşe yer dediler hələ sizin alda? Neşe mikanu bütün. 30'lab dediler. Şu turmanı şulay var mı ikansın? Anlara ettiler hələ satuğa koyulgan yurtlar var, lakin xalıq almay yolunu aşar deyip. Meniki de satuğa koyulgan indi. Küp mü sırıysız mine şu yurtka? 300 min. Munşası da var. Var narsası. Bütün nərsəsi var. 300 Marildağı avulga gelip teplenem desəgiz, meşit yanında. Gazı kirgen, suyu kirgen. Частичный kanalizasyası var. Tilek bildirişler yok. Kilişi alışı yok. Meşittigizini jellədim əlabba. Elektrik kolxozunun правленiyesi o.
Безнең каналны тыңлаучылар, бәлки күрше авылларда яшәүчеләр. Менә әгәр дә теләгегез булса, менә бу мәчеткә килеп, эмә ясап китәләсез Аллаһ ризалыгы өчен. Әнә шул үтеп баручы изге кешеләр кирип намаз укыйлар анда. Шуны хәтта әйтәм инде, җыштырып кына куйыгыз әле, кеше кирсә чиста булыр дип җыштырмыйлар ич. Апа, менә сезгә Сөембикә журналлары. Ой, рәхмәт. Рәхәтләнеп укыгыз. Ой, ишәү иш монда. Ишесе дә сезгә. Рәхмәт. Ярар. Исән сау яшәгез, апа. Без киттек. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Кайту юлына чыктык. Менә шушында юллар. Исән сау кайтырга язсын инде. Кайтып җитәргә язсын. Менә Марелдә татар авылларының күренешен күрәсез инде сез. Марелдә татар авыллары.